Бүгінгі интернет һәм электрон шаралары бар дөньяны билеп алган чорда хат ташучы хезмәте популярлыгын югалтмый. Кешеләр әле һаман гәҗит журналлар алдыралар, хатлар язалар, посылкалар җибәрәләр. Дөрес, хәзер хат ташучы моның өстенә көндәлек товар китерүче дә, коммуналь квитанциялар буенча түләп бирүче дә. Алдагы видеозмабыз Буа районыннан хат ташучы Гөлнара Кадырова турында. Менә инде ул 18 ел Гөлнара Кадырова таныш сукмактан атлый. Хат ташучының иңендә газета журналлар белән сумка, кулында көнкүреш товарлары белән пакет. Иң эссе көннәрдә дә, зәмхәрир суыкларда да Гөлнара юлда. Аны һәр йорта кунакны кебек көтәләр. Шәһәрнең Ульянов урамында яшәүче Хәния апа Мифтахова эшендә хат ташучы күптән үз кеше. Бик әйбәт инде, бик әйбәт. Почтальонкабыз бик әйбәт. Газетларга язылабыз инде. Кайсы вакытта журналларга да язылабыз. Her vakitte şöyle vakitinde bütün gazetlerimizni da, jurnallarimizni da vakitinde getire. Gülnara Кадырова 800-ге якын абонентка хезмәт күрсәтә. Ул узган юллар озынлыгын санап бетерлек түгел. Пенсия тарату, газета, журналлар өлеше, өстенә хат ташучы кемгә товар китерә, түләвен ала. Бу хезмәтнең җиңел булмавын Гөлнара мәктәп елларыннан ук белә. Каникулларда эшли иде. Аннары күпмедер икенче урында хезмәт куйганнан соң да кабат почтамтка әйләнеп кайтты. Өйләренә хат ташучы сумкасын элде. Гаиләсе, балалары аның беренче таянышы булды. Иң беренче эшкә урнашкан елларда газетлар хәзергегә караганда күпкә күбрәк иде. Ул вакытта инде минем балаларым булышырга киләләр иде. Ул кыз белән малай улым кызыма инде мин шул определенный бер участокны иретеп, алар дәрестән бушаган вакытларында менә килеп булышалар иде. Бүгенге көндә хат ташучылар арасында иң зур бурыч халыкны вакытлы матбугатка яздыру. Газета, журналларның популярлыгын югалтмавы хат ташучының үз эшенә җаваплы каравына турыдан-туры бәйле. 5 почтальоным бар, алар барсы да бик добросовестно эшлиләр, планнарны үтиләр. Хат ташучыларны икенче төрле редакцияләр һәм халык арасында күпер дип тә атап була. Алар тырышып эшләгәндә бу күп еллык элемтә өзелмәс дип уйлыйбыз. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.